Дамир әфәнде, исәнмесез? Без үткән тапшыруда таш сыбызгылар турында сөйләшкән идек. Әйдәгез бүген курайлар турында сөйләшик. Курай бит инде ул татарның җаны дияр идем мин. Шулаймы? Исәнмесез, хөрмәтле караучылар, яшьләр. Әлбәттә, курай дөрестән дә татар халкының иң яраткан уен коралы берсе, һәм әйтергә кирәк, ул үзенең моңы белән күп кенә халкыбызның җанын җәлеп иткән, җанын эреткән уен коралы, тынлы уен коралының бер төренең берсе. Менә бу әлеге уен коралында теләсә кемне уйнарга өйрәтергә мөмкинме? Әлбәттә, һәрбер теләк булган кешене өйрәтергә була. Ягъни аңар ниндидер бер аерым сәләтләр кирәк түгел, әйме? Юк. Аны әлбәттә үзеңнең шул уен коралыңны булдыру, сатып алу, һәм инде әлбәттә я укытучы белән бергәләшеп өйрәнеп, остазың белән өйрәнеп, я үзлектән, үзеңнең теләгеңнән, үзеңнең сәләтеңнән алып шул уен коралында өйрәнү. Әйдәгез, уйнап күрсәтегез. Курайларны нинди материаллардан эшләп була? Мин беләм, менә агачтан да эшлиләр, әйме, төрле камышлардан эшлиләр. Хәзер соңгы вакытта бик популярлашып китте. Ничек дип әйтим инде, тимердән дип әйтикме, эшлиләр. Бүгенге көндә, әгәр дә без менә минем кулымдагы булган төр курайларга килсәк, әйтеп китәргә кирәк. Безнең курайлар гаиләсе дип әйтсәк, ул ике төргә бүленә. Ул ашык төр курайлары, без аларны көпшә курай дип атыйбыз. Ул бер 70-80 сантиметр озынлыкта. Алар инде безнең киләсе тапшыруыбызда булачак. Бүгенге төр курае ул безнең ябык төр дип атала. Тип закрытый флейта урысча дип без аны атыйбыз. Һәм бу уен коралы, әйтергә кирәк, ул агачтан гына түгел, шулай ук төрле материаллардан эшләнә. Ул пластик, алюмин торбалар, төрле бүгенге көндә мөмкин кадәр булган материаллардан эшләнә. Менә бу уен коралы шпоннан эшләнгән. Һәм әйтеп китәргә кирәк, бу уен коралы курай, минем кулымдагы булган курай, ул агач курай нигезендә эшләнгән курай түрі. Нинди материалдан эшләгән булуына карамастан, аның яңгырашы үзгәрмиме? Әлбәттә инде, әгәр дә без агач турысында әйтеп китәбез, элеккелектән аны менә мәсәлән балан агачы, миләш агачы, өрәңге, шулай ук әйтергә кирәк, шикләвек агачыннан эчләрен уеп, тишекләрен кайнар тимер белән тишеп, менә мондый без аны мундштук дип атыйбыз, ясап, уйнаган булганнар. Һәм инде әлбәттә агачка килгәндә, агач тавышы йомшаграк яңгырый. Инде тимер курайларга килгәндә аның тавышы әзрәк, катырак, ни өчен материалга карый. Әйдәгез, тыңлап карыйк менә тимер курайны. Әйдәгез.
татар халык кие, сандугач күгәрчен. Анда сез бик күп курайлар алып килгән әйме? Татарда курай бит инде бик популяр. Аны кайберәүләр әлбәттә әйтәләр, көтүче уен коралы дип. Менә бу аңлатма әйме сезне кимсетмиме? Әлбәттә, кимсетми, ни өчен дип әйтергә кирәк, бөтен уен коралы, бөтен уен төрле төр уен кораллары, алар әлбәттә инде халыктан чыккан, халыкның көнкүреш Яшәешендә. көнкүреш яшәешеннән килеп чыккан уен коралы һәм әлбәттә инде әйтергә кирәк, күпчелек уен кораллары, мәсәлән, шундый ук курайлар, төрле сыбызгылар, камыл курайлар, камыш курайлар, алар көтүчелек көндәлегендә еш кулланган булганнар, шулай әйтергә кирәк. Сорнай, мөгез, шулай көтүчелек көндәлегендә кулланган уен коралының берсе. Көне буе бит инде көтүче эшсез йөри. Сыерлар артыннан аңарда бит инде күңелен ачырга кирәк әйме? Һәм инде без аларның гади формаларга килгән вакытта, очракта, менә мин сезгә алып килдем bu ağaç kuray, ağaç kurayның tüp türün, ул шын ağaçtan эшләнгән, шын ağaçtan, ул әлбәттә инде ул ярминкәдә алынган, менә заманча бизәкләп, электә аларны мөмкин кадәр бизәклиләр. Менә монда аның тишекләре бар, 5 тишеге бар, һәм менә бу ягында аның уйный торган тәрәзәчеге бар. Менә без аны атыйбыз тип закрытый флейты, урысча дип атала. Һәм әйтергә кирәк, аны бутамаска кирәк, безнең 2 төр курай бар. Безнең төрле менә шундый фикерләр җыри. Курай ул бер төр генә, ул озын курай, ул көпшә курай. Әлбәттә, ул дөрес түгел. Дөньяви китапларда, энциклопедияларда, музыкаль атласларда тынлы музыка уен коралы менә шулай курай дип әйтсәк, ул 2 төргә бүленә, ул ачык тип һәм ябык тип. Әйтергә кирәк, шулай ук курай тибында эшләнгән уен кораллары, алар күп кенә халыкларда бар. Славяннарда, русларда, украиннарда әйтергә кирәк, ул свирель я сопилка. Грузиннарда шундый ук агачтан эшләнә торган уен коралы, ул саламури. Безнең үткүршеләребездә, чувашларда ул шахлич дип атала. Мариларда ул чиалтыш дип атала. Һәм ул әлбәттә... Һәм бу уен коралында һәр берсе үзенең көйләрен уйнама. Әлбәттә, үзенә яраклаштырып, үзенең милли көйләренә яраклаштырып, үзенә кирәкле иттереп тишекләрен, уйнау тишекләрен ясап, бүгенге көндә алар үзенең фольклор әсәрләрендә, фольклор коллективларында катнаштырып, бу уен коралларын кулланалар. Төрки уен коралы дип әйтә алабыз. Әлбәттә. Менә шушы төрки уен коралында классик әсәр башкарып карыйк әле. Кызык өчен генә. Мин сезгә чит ил композиторының әсәрен яңгыратып китәсем килә. Инде менә безнең тиздән яңа ел бәйрәме якынлашып килә. Һәм инде сезгә кичкенә генә шундый әсәр, Jingle Bells, яңа елга багышланган әсәре.